Әссәләмү дуслар. Менә Башкортстанда Әй елгасында улым балык тотып китерде. Аның бар шундый окуннары, алабугалары һәм шундый чабаклар инде. Зур-зур балыклар, әйбәт. Балыкны чистартыр алдыннан һәрвакытта карарга. Ул искеме, яңамы? Менә яңа балыкның күзләре менә минеке кебек янып тора. Карагыз. Ничек елтырап тора. Менә шундый елтырап торган күзле балык, күзле балык ул таза, әле генә тотылган дип аны исбатларга мөмкин. Һәм аның теге жабралары ул кызыл булырга тиеш. Әгәр дә ул кызыл булса, кызыл булса, ул әле генә тотылганны аңлата. Менә монда кып-кызыл, каны да бар. Ә әгәр дә кара, көрән булса, көрән булса, ул иске балык. Аны ашамагыз. Күзләрендә дә ак. Теге катарактагы формасында ак пятна булса, тап булса, андый да бик иске балыклар рәтенә керә. Балыкны чистартыр алдыннан алабыз шундый полиэтилен капчык. Шул капчыкка балыкны башы белән кертәбез. Кертәбез. Һәм бәләкәй пычак белән, зур пычак белән уңайсыз ул. Менә бәләкәй пычак белән акрын гына кырабыз. Менә шулай. Менә ул беркая да сибелми пычраклары, шушейкалары. Барысы да капчыкта кала. Шуннан кырганнан соң, кырганнан соң ике ягында ул вакытта инде алырга мөмкин зуррак пычак. Пычак үткеррәк булырга тиеш. Үткеррәк кенә түгел, үткер булырга тиеш инде. Ир кешенең гаиләдә пычагы һәрвакытта үткер булырга тиеш. Кайсы кеше менә балыкны чистартканда, кайсы белән моннан тыгып, кайсы белән кисәләр. Юк, алай эшләргә ярамый. Балыкны менә тотасың, зур булса да, тагы да уңайлырак була. Бәләкәй балыкны тотасың да, пычак белән шулай корсагыннан әкрен генә кисәсең. Үткер пычак аны тиз генә, тиз генә кисә. Кискәннән соң аның эчен аласың. Эчен аласың. Жабраларын алырга тәкъдим итәр идем, чөнки анда бит ул кызыл булса да пычрак җыела, ул шул жабралар аша тын ала. Һәм монда лимфа узлы бар. Балыкның ул төрле начар тәмнәр бирә. Ул лимфа узларны да аласың, аласың. Һәм э, кранда агып торган суда, агып торган суда аны матур итеп юасың. Менә күрсәтә алмыйм. Кран куена бер үзем төшергәч. Ә бу балыкны тазартканнан соң бу капчыкны ташлыйсың, ташлыйсың. Шуннан менә баягы әйтеп үткән идем, бу окунь ул ухага бара. Ә монысы инде, монысы Монда төрле балык. Чебаклар да бар. Елга балыклары инде, иң таза елга балыклары. Ул елга балыкларын, елга балыкларын әзрәк кенә тоз сибеп, суган салып, жарить итәргә дә итсәң дә тәмле, бәрәңге белән эшләсәң дә тәмле. Аны менә хәзер балык, ә икрасын. Менә икра. Икраны сак кына тоз сибәсең дә, жарить итәсең. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Нинди матур балыклар. Менә хәзер 5 минутта, 10 минутта жарить итеп алабыз. Менә игътибар итсәгез, аларның барысының да жабралары алынган, эчләре таза. Тыштан да сак кына тоз, эченнән дә сак кына тоз. Шулай балыкларны тозлыйсың. Һәм жарить итәсең инде. Кыздырасың табада. Менә бу балыклар бик бик матур, шундый. Кулны юылмады. Менә болай уңайлырак. Менә о көннәр нинди матур. Менә ул елга балыклары шундый матур. Я, корбан балыгы дип әйтеп булмый был. Чыбыклар, корбан балыклары алар икенче төрле. Һәм менә тозладым. Хәзер бер 10 штукны, 10 10 башны тозлыйм да. Алла бирса, хатыным кайтуга балык пешерәмен. Икраларын салып, бисмиллалар әйтеп. Кунакка килегез. Менә шундый тәмле елга балыкларын ашарбыз. Рәхим итегез. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.